Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алгатаба койбер темалар турында. Шолда шыршы базарлары үз эшләрен башладым. Урман сылуын кайдан һәм ничә сумга алырга мөмкин? Ни өчен азык-төлеккә бәяләр арткан? Прокуратура вәкилләре шәһәр кибетләренә чыктылар. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 91 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 18 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 16 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 11784 очрагы билгеле. Аларның 10340-ы терелгән, 89-ы узган тәүлектә. Медицина уку йортлары студентлары ординатурага укырга кергәндә волонтерлык проектларында катнашып, өстәмә баллар ала алалар. Татарстанда Бердәм Россия волонтерларының төп өлеше Казан дәүләт медицина университеты һәм республиканың медицина күллияте студентлары. Алар COVID-19-га каршы көрәштә ярдәм күрсәтә. 14 декабрьдә Бердәм Россия мәйданчыгында партияның беренче иҗтимагый онлайн форумы узды. Ул президент һәм волонтерлык үзәкләре активистлары катнашында узды. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин онлайн-форумда яңгыраган кайбер инициативаларны хуплады. Алар арасында дәүләт хезмәтләре аша пошлиналар түләүгә 30% лашлама гамәлдә булуын озайту турында, укытучылар һәм медицина персоналын COVID-19 белән зарлану куркышыннан иминләштерү инициативалары да бар. Шолда шыршы базарлары үз эшләрен башлады. Сәүдә шәһәренең төрле өлешләрендә 23 махсус майданчыкта. Нигездә сәүдә үзәкләрендә барам, урман сылуын кайда һәм нинди бәягә сайлап алу мөмкинлеге хакында тулырак алдагы сюжетта. Күпләр өчен шыршы яңа ел бәйрәменең төп билгесе булып тора. Тылсымлы һәм яхшы кәефтә булу өчен күпләр аны иртәрәк сатып алырга тырышалар. Вот купили елочку сегодня вот. Сейчас пойдем наряжать домой. Ну, запах все же, новогоднее настроение, и праздника охоты, подарки, как бы все привыкли под елкой забирать, поэтому лучше живая, наверное, чем искусственная. Шыршы базарларында һәркем үз күңеленә хуш килгән нарат яки шыршы таба ала. Анда ярты метр озынлыктан башлап 3 метрга кадәр булган мәхәббәт урман гүзәлләре бар. Бу шыршыларны Екатеринбургтан алып кайтканнар. Наратның бәя аларның зурлыгына карап билгеләнә. Мисал өчен бер шыршыны якынча 500 сумга сатып алып була. Допустим, вот такая елка покупателю обойдется 700 рублей. Вот. Отличная пышная елка. Распустится, будет смотреться еще лучше. Вот. Подарит праздник, праздничное настроение. И у меня искусственно, честно, уже давно куплено. А почему искусственно выбираете за место настоящее? Ну, во-первых, жалко рубят елочки, как говорится, они же должны расти. Но, во-вторых, мусору меньше. Это же все равно иголки отсыпаются в квартире. Так-то берем, мы всегда это искусственное, настоящее не покупаем. А почему искусственное за место настоящее? Чтобы экология была чистой. Урман шыршылары яратучылар өчен базар 4 декабрьдән 1 гыйнварга кадәр иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр эшли. Автозавод районында 12, Үзәк районында 6 һәм Комсомол районында 5 махсус майданчык эшли. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Ни өчен азык-төлеккә бәяләр берничә тапкыр арткан? Безнең кайнар элемтәгә чаллардан шундый сорау килде, һәм алар социаль челтәрләрдә дә берничә тапкыр басылып чыкты. Прокуратура вәкилләре шәһәр кибетләренә чыктылар. Беренче чиратта кирәкле булган азык-төлеккә бәяләрнең артуы нигезле булуын тикшерү максатыннан күзәтчелек ведомствосы масса күләм маркет буенча рейд оештырды. Белгечләр белән бергә сәүдә үзәкләренә безнең төшерү төркеме дә чыкты. Сейчас мы посмотрим и по документам потом еще тоже пройдем. Хорошо, ладно, все, я здесь рядом. Прокуратура вәкилләре шәһәрнең берничә кибетен, төрле сәүдә челтәрләрен йөреп чыктылар. Күзәтчелек ведомствосы белгечләрен социаль әһәмияткә ия булган азык-төлекләр кызыксындырды. На основании поручения прокуратуры республики будет проведена проверка по завышению цен на продукты питания, те, которые установлены постановлением правительства, то есть социально значимые продукты. В частности, сегодня мы посмотрим подсолнечное масло, хлеб, мука и сахар. В случае завышения цен на продукты более чем на 30% в течение определенного срока, в этом случае постановлением правительства должны быть приняты предельно допустимые цены на данные продукты. Башкарма комитет белгечләре бәяләргә атна сайын мониторинг ясала дип хәбәр иттеләр. Ул исемлектә азык-төлек һәм шулай ук көнкүреш товарларының 68 төре бар.
Продовольственный сахар, мука, масло растительное, подсолнечное, разные крупы, непродовольственная туалетная бумага, шампунь, зубные пасты, зубные щетки, соски, пустышки, бутылочки. В последнее время у нас очень выросла цена на сахар, подсолнечное масло. Вот. Данные мониторинга направляются еженедельно в Министерство промышленности и торговли, вот, и также прокуратуру города. Соңгы айда кибетләрдә бәяләр чыннан да артты диләр шаулылар. Берәүләр азык-төлекнең бәясен пандемия белән бәйле рәвештә күтәрелгән, икенчеләре моны яңа ел бәйрәмнәре белән бәйле дип исәпли. Во всех магазинах, в том числе и в этом, конечно, да, разница есть, повышение цен. Ну, на основные продукты по большей степени, мясо, например, то же самое молоко. 119 даже есть масло. Разве так можно жить? А раньше оно сколько стоило? Оно стоило 52 рубля. И в крайнем случае хорошее масло до 65 рублей были. Әмма шаулылар бәяләр артуын билгеләп үткән кибет җитәкчелеге азык-төлекнең бәясе үзгәрмәде дип раслый. Обращение к нам о том, что есть какой-то резкий скачок или рост цен, зафиксировано не было. Цены как оставались на уровне, так и они остаются на том же самом уровне. Никто их не повышает, искусственным завышением цены никто не занимается. Әгәр азык-төлек кибетләрендә бәяләрнең нигезсез һәм 30%-тан артыграк күтәрелүе ачыкланса, күзәтчелек ведомствосы прокурор тикшерүләрен башлаячак. Айсылу Сәлимгәрәева, Валерия Новожилова, Сергей Бельданов, Яңалыклар. Татарстанда яшәүчеләр прокуратураның кайнар элемтәсенә бәяләр арту буенча шикаятьләрен белдерә алачак. Кайнар элемтә 18 декабрьгә кадәр эшләячәк. Шалтыратулар 9-дан 18 сәгатькә кадәр 8 843 291 18 65 һәм 8 843 291 18 81 телефоннары буенча кабул ителә. Гадәттәгечә яңа ел бәйрәмнәре алдыннан иншаллалар өчен яңа ел казы ярминкәләре узачак. Бу елны шәһәрдәшләр өчен ярминкә 19-ы, 20-се һәм 26-сы 27 декабрьдә оештырылачак. ГЭС бистәсендә урнашкан төзүче стадионы каршында һәм ипподромда теләге булган һәркем үзенә каз ала алачак. Сәүдә рәтләре 8-дән 15 сәгатькә кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспо Кама. 7 января ДК «КамАЗ». Елена Проклова, Евгений Сидихин, Антон и Елена Хабарова, Вячеслав Гугиев в лирической комедии «Судьба в подарок». 12+. 5 января. ДК «КамАЗ». Новогодняя сказка «Волшебный ларец Деда Мороза». 54 34 45. 0+.